Хайырлы көне барыгызга да. Без Айдынжик шәһәрендә ял итәргә туктадык. Әзгенә тамак ялгап алабыз. Таулар арасында шундый бик матур шәһәр урнашкан. Безнең Алания шәһәренә тагын 140-150 километр якынча барасы калды. Даган поселогына кирдек. Элеки генә шәһәр итте әйтсәк була. Безнең Алания шәһәренә барып җитәргә 35 километр калды. Таулар арасыннан барабыз. Яр буеннан серпантиннар. Юл әйбәт, уртача скорость 60-70 км/сәгать.